Хәерле кич шоу-біз тапшыруын яратып караган һәм түземсезлек белән көтеп алган тамашачыбыз. Безнең команда сезне татар шоу-бизнесының яңалыклары белән шаккаттырырга әзер. Эфирда мин Ләйсән Гимаева һәм без башлыйбыз. Иркәне ире куа. Эстрадабызның гүзәл җырчысының тормыш иптәше Артур бу арада җылы якларга юллама алу белән бик мәшгуль. Кая һәм кашан икәнлеген төгәл әйтеп булмый. Аерым әйтеп үтәргә кирәк, бу юлламалар Иркә өчен. Белгәнегезчә, күптән түгел Артур кабат әти булды. Шуның өчен ул Иркәне рәхмәт бүләге буларак җылы якка озатырга тели. Балаларны карап тору вазифасын тулаем үз өстенә алырга әзер. Иркә рәхәтләнеп ял итсен өчен бөтен уңайлыкларны тудыра. Ләкин Иркә җылы якка барырга ашыкмый икән. Шуңа карамастан Артур үзенекендә тора. Шулай дип Иркәне ял итәргә мәҗбүр итә диергә дә була. Артурга максатына ирешүен телибез, ә Иркәнең рәхәтләнеп яңа көчләр җыеп кайтуына ышанабыз. Илназ Гарипов русча җырлый башлаган. Татар эстрадасының няшкасын фокусник ролендә дә, баянчы итеп тә, дудукта уйнавында, башка музыка уен кораллары белән дә күрергә була иде. Ә хәзер Илназ үзенә тагын бер кызыклы шөгыль тапкан. Ул исә урысча җырлау. Илназ башкаруындагы рус җырларын аның үз концертында ишетергә мөмкин. Шулай итеп җырчы Мәскәү авторлары белән дә хезмәттәшлектә икән. Татар эстрадасын ташлап, русныкына күчерергә планнарында юк, ләкин шулай әкрен генә параллель рәвештә ике телдә җырларга тели икән Илназ. Әлфиназ Гамова Элвин Грейның фанаты. Күптән түгел генә Әлфиназ Гамова Элвин Грейның сольный концертында кунак булырга туры килгән. Шул кичәдән кунак булып кына түгел, Элвин Грейның фанатына әйләнеп кайткан. Концертның башыннан ахырына хәтле рәхәтләнеп ял итеп карап утырдым. Бөтен җырлары да матур, көйләре искиткеч, биисе генә килеп тора. Үземнең сольный концертыма кунак итеп тә чакырдым әле Элвин Грейны дип уртаклашты Әлфиназ Гамова. Әлфиназ Гамованы шаккаттырырга авыр һәм ул үз концертларына теләсә кемне чакырмый. Димәк, Элвин Грейның концерты бик яхшы булган. Чулпан Юсупова йорт сала. Казаннан ерак булмаган бер урында җырчы кыз тормыш иптәше белән йорт салу белән мәшәкатьле. Йортлары зур, размерлары буенча мәдәният йорты кебек. Чулпан барлык осталарына үзе әзерләгән ризыклар белән сыйлый икән. Барлык эшчеләренә үзенең дискларын бүләк итеп чыккан. Ә йортка килгәндә йорт агачтан төзелә. Чөнки Чулпанның тормыш иптәше агач материаллар җитештерүче фирма белән бәйле. Шуңа күрә йортны да эшсезрак бәягә салалар. Чулпанга һәм тормыш иптәшенә Аллаһ Тәгалә куәт бирсен. Матур итеп үй туйларында үткәрергә язсын. Идән асты музыкасын иҗат итеп, аны башкаручы Альберт Ачы таң дип исемләнгән проектны үзе җитәкләштерергә планлаштыра. Бу проектта яшь башкаручылар, рок стилендә иҗат итүче артистлар бергә очрашачак. Альбертның шәхси иҗатына килгәндә шуны әйтеп узарга кирәк. Ул чыгышларын хәзер ялгызы гына түгел, ә составына күптән түгел алган гитарачы һәм барабанчы егетләр белән ясый. Аңа бу башлауларында уңышлар телибез һәм тамашачыны гаҗәпләндерер дип ышанып калабыз. Күрәм айдан нурлы эзләре, онта алмыйм тәүге хисләремне.
Артур Марат дуэты фотосессия ясаган. 2нче елга март айында үзләренең 20 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче дуэт танылган студияда фотосессияны махсус шул бәйрәмгә багышлап ясаганнар. Фотографка килгәндә ул үз эшен яратучы, идеялары белән тулы яшь фотографны сайлаганнар. Бәлки бу фотоларны сез Артур Марат альбомы тышлыгында да күрерсез. Шулай ук 2015 елның 7-8 мартында узучы юбилей шоу концертларында да күзәтә алырсыз. Фотосессияда ясаган барлык фотографияларны сез егетләрнең ВКонтакте официаль төркеменә кереп карый аласыз. Yazılar җитте, йөрәк минем урыныннан кузгалды. Җир сагынып кояш нурын үзенә тартып алды. Сөю дөньясы ишеген иркенләп ачып кердем. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язларда сине эзләдем, язларда сине таптым. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язның беренче шәшәген үзеңә өзеп бирдем. Кадерле дуслар, премьераны каршы алырга әзерме? Алайса, рәхим итегез. Bir minutqa туктаптын ал әле. Төшүп калды тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан. Bir minutка барын онут әле. Искә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй шабабыз, вакыт җитмимеш. Тормыш дигән вакыт уянда. Bir minutluk dünyada. Bir minutka sabır итеп кара. Тормыш ымсындырып торган мәлдә. Акланулар гына берни тормас. Китеп барсак рухи ярлы хәлдә. Minutqa туктаптын ал әле. Төшүп калды тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан. Әй шабабыз, вакыт bir minutluk dünyada. Shabbat.
Бары тик безнең тамашачы өчен шоу-биз командасыннан кайнар репортаж. Бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, бүген бездә кунакта яшь гаилә, бергә тормыш итүче, бергә иҗат итүче Алсу һәм Азат Фазлыевлар гаиләсе. Ишетеп беләм, Азат һәм Алсу үзләренә яңа хобби, шөгыль тапканнар дип әйтәләр. Һәм инде арткы планга карасагыз, алар бүген дә нәрсә беләндер шөгыльләнәләр. Анда сызалар һәм инде нәрсәдер кисәләр. Әйдәгез әле бергәләп барып карыйк, нәрсә эшлиләр икән. Yaşıgalı bu tırmışqa biz seyyene bugüne Yok barışın yürümeyişim Faykayene bugüne Rahatlanıp yaşıgalı Kulaklarga fay yürüşügalı Rahatlanıp yaşıgalı Kulaklarga fay yürüşügalı Сәлам Азат, сәлам Алсу һәм сәлам Рөстәм. Шулай итеп, әйдә сөйләп кит инде, нәрсә белән шөгыльләнәсез? Нәрсә тырышасыз монда? Азат. Инде менә без соңгы арада безнең хыялыбыз бар иде, Алсу белән безнең күннән берне матур әйберләр ясарга өйрәнергә. Менә без соңгы арада шушы профессияне нәрсә ала башлагы дип әйтсәм дә ялгышылмас. Менә безнең инде укытучыбыз Рөстәм, ул Шыматур Гали стаханасының җитәкчесе дип әйтәсем килә һәм остасы. Менә дәресләрдә алабыз, шуңа күрә аннан инде уңышларыбыз да бар. Алсу кара, менә инде күптәннән дә бу дәресләрне аласызмы? Нинди тәҗрибәләр бар инде? Нинди әйберләрне сез уже ясап өлгердегез? Biz bunda hayran әйберләр ясап карадык, Дамир. Менә хәзер визитка сатырган шундый. Ничего да әйтәм. Эшләнмә. Визитница дип атала инде ул русча. Визитница яннан соң инде менә минем әле бик зур хыялым бар, асын өйрәнеп бетмәдек. Сотовый телефоннарга тагып куя торган шундый савыт. Шуларны ясарга өйрәнәсез дә инде аннан соң сезгә бизнес ачып җибәрергә мөмкин, әйме? Әлбәттә. Азат моңлана үз эшен дәвам итә. Без инде Фазлыевлар гаиләсе белән әңгәмә кырып алырбыз. Беренче соравым Алсуга туды. Менә инде Фазлыев фамилиясын ничә еллар буе йөртәсең? Быел 8 ел бу, Алла бирсә, кыш көне. Менә 8 ел эчендә инде сезнең балаларыгыз да бардыр. Аларның исемнәре, алар белән дә таныштырып әйтегез әле. Аяз һәм Ильяс исемле. Укуны бетердек дисез. Кайларда таныштыгыз? Менә Азат сөйләп китә аның турында. Biz инде укыганда таныштык. Без Алсу белән икебез музыка факультетында, педагогический университетның укыдык. Ул килер яза бит инде Алсу. Җырлар килер язам, шулай бер бүлмәдә ки язган иштем. Бер кыз инде уйнап тора фортепианда. Без әле ул вакытта таныш түгел. Мен кирдем дә әйтәм, бу җырны миңа бир әле. Таныш исемдә сорап белмим бит инде. Миңа бир әле. Юк ди, моны ди икенче кеше җырлаячак ди. Мәйтәм карабыз, мәйтәм мин бу җырны барыбер алам. Шуннан соң шу җырны бир. Мәйтәм сорыйм. Юк ди, хамасан бирми. Һәм инде бер вакыт мин иртә таңнан килдем дә Казанга. Ул общагада җырлап җаткан вакытта, общежитиедә, тулайтракта шалтыраттым Алсуга, мәйтәм җырны бир әле. Аның йокыдан торып килешеп булган. Ул теге йокы аралашкына ярар диде миңа. Мин теге абайлап калмады, мин кем икәнен. Менә Алсу әйтәле, менә аралаша башлаганда, очраша башлаганда Азатның иң романтик моменты нәрсә эшләде ул синең өчен? Эшкә алып барайды, эшкә алып кайтайды. Ул вакытта мин укый идем. Учны укый идем, һәр вакытта эшләйдем инде. Мин укып бетерәм дә иш йөгерә кирәк эшкә. Азат инде мине көтеп тора, бай студент, машинасы бар. Илтеп куя, эшем беткәч кире кайтарып куя. Менә тормышта икәү бергә Алсу белән нинди экстремаль гамәл эшләгәнегез бар? Әйтегез әле аның турында. Гамәлгә килгәндә мин аны үзем генә эшләдем. Без Алсу андый гамәлләрдән курка ул. Мин дайвингка төштем. Кызыл диңгезгә, Египетка ялтырга баргач,
Менимчә, шул иң зур экстремал пока минем әйбердә инде тормышымда. Ана әйтәләр инде парашюттан сикерүдән дә куркынычрак дайвинг дип. Менә икенче юлы алсуны аласыңмы соң? Юк, мин бармыйм. Миндә шундай ни бар? Саклану хисе. Беренчедән балаларым өчен үземне сакласам килә, гаиләм өчен. Балам сакласын бер хәл булса бит. Икенчедән без бит әле халык белән эшләдерән кешеләр. Бәйрәмнәр үткәрәбез. Уйлап кара, анда мондый хәл булса, и бәйрәмнәрдә барам дип калсам, мин аны күчетеп. Шуңа күрә миндә страховка көчле. Аны ебәргә бармыйм мин. Ул бик зур экстремал ясады инде бу шул ял итәргә баргач, аның за рулем йөргәне юк иде. Беләм янына чүлгә алып чыктым квадроциклда чабырга. Ул башта куркам дигәне, аннан соң куып тота алмадык. Башта инде квадроциклга ишәү утырдык. Азат, мин һәм балабыз. Мин рульдә ишәү тотарга куркам инде. Миңа бу ошады инде, шәүле артта утырып барсам да. Шуннан соң мен әйтәм, юк, Азат булмый, монда кадәр килеп, тагын бер квадроциклга утырып, үзем бармасам, дөрес хәл булмый дип, без тагын бардык та, кабат бардык. Иң беренче бардым мин, артта минем ни кадәр экипаж тезелгән. Мине артта куып тота алмыйлар. Аннан соң бик ошады инде. Алсу һәм Азатның иҗатына да кагылып китик. Менә үзегезнең сольный концертларыгыз булганы бар икәнен беләм. Алар ничә булды һәм инде әле булырга планнарда бармы? Инде безнең Алла бирсә быел 2016 елда инде сольный концерт куйган җыйнабыз. Бу концерт инде безнең үзенчәлекле була. Чөнки мин моңынчы Азат Фазлыев исем астында гына сольный концерт куйып барган булсам, безнең быел Азат Алсу Фазлыевлар концерты булачак. Инде безнең рекламалар, афишлар бөтен нәрсә шулай булачак. Икебез һәм инде монда дуэт җырлары булачак, бик күп өлешен алачак. Асуның үзе генә җырлар һәм минем үзем генә без яңа җырлар эшлибез. Һәм инде җырлар да үзенчәлекле булачак. Сезнең бит инде дуэт җырларыгыз да бар, сольный җырларыгыз да бар. Менә әйтеп үзегез әле, сольный җырларны җырларга сезгә кызыгракмы, әллә инде дуэт икәүләшеп бергә җырларгамы? Бәттә икәү җырларга күңеллерәк, үзең генә булганда инде үзең генә ялгыз, икәү булганда күңеллерәк, халыкка карарга да кызыграктыр дип уйлыйм. Аннан соң инде икәү булгач инде төрле фишкалар да уйлап чыгарга мөмкин, биергә дә мөмкин, шулай бит. Бер инде ул, ике. Менә хәзер Алсу белән Азатка кичкенә генә блиц опрос үткәрәсем килә. Беренче Азатка Алсу турында сораулар бирергә булдым инде мин. Азат, синең иң яраткан дуэт җырың? Күршен мөкәйм. Алсу белән бергәләп соңгы тапкыр кайчан бардыгыз ресторанга? Август айында. Алсу тәмле пешерәме? Бик тәмле. Алсуны ни өчен хөрмәт итәсең? Ул кешене хөрмәт итә торган һәм үз сүзендә тора торган минем өчен барсын да эшләргә әзер булган кеше. Алсу праваны күптән алдымы? Аның правасы юк. Ул йөрергә яратамы машинада? Йөргәне юк. Алсу, Азатны иртә белән уятырга җиңелме? Бик авыр уятырга. Алсу, Азатның фанатлары, фанат кызлары күпме? Фанатлары бармы? Бараның фанатлары, ну, күпме икәнен әйтә алмыйм. Син кызлар белән сугышканың бармы? Кичкән шул вакыттан бар. Азатның иң яхшы сыйфаты? Кешелек кеше ул. Азатның сиңа ясаган иң кыйммәтле бүләге нәрсә ул? Азатның миңа ясаган иң кыйммәтле бүләге ул быел миңа Алсу дигән җыр иҗат итте. Хөрмәтле дуслар, быел инде 2015 елда 16-нчы Татар җыры халыкара эстрада фестивале узачак. Менә безнең Азат һәм Алсуда аларның ул фестивальдә катнашырга теләкләре бар микән? Ымтылалар микән алар анда? Без инде әлбәттә бу мәртәбәле җырмың фестивалендә катнашасыбыз килә. Булсын дип киләчәктә без катнашырга язсын дип телисебез килә. Ике балагыз бар бит инде, берсенә 2 яшь, икенчесенә 6 яшь. Менә үзегезнең тыгыз графигыгызда балаларга вакыт табасызмы? Кайларда йөрергә яратасыз? Балалар белән вакытны үткәрергә тырышам. Без инде атнага бик күп эшлибез, ләкин менә буш булган көнне мин шатланам. Аллага шөкер, мин бүген балалар белән дип балаларны инде бер кая албарга тырышабыз. Бер нәрсә күрсәтергә, бер тәмле әйбер алырга тырышабыз. Ләкин инде балаларыбызны чит кешегә калдырмыйбыз. Үзебезнең белгән ышанычлы кешебезгә шуңа күрә инде күңелебез тыныч. Дуслар, инде менә ниһаять Азат һәм Алсу үзләренең визитка янчыкларын әзерләп бетерделәр. Азатка инде малайлар төсе зәңгәр төстәге визитка эләкте һәм инде Алсуга кызыл төстәге, кызыл матур төсләкте.
Нинди эмоциялар? Әле тагын киләсезме бу дәресләргә? Әлбәттә киләбез, инде беренче тапкыр түгел бит. Безгә бик ошый. Бу безне тынычландыра, арганнан соң кеше ниндидер тыңгылык монда һәм инде үзеңә эшләп шундый матур белән үзең тоткачны шундый рәхәт. Шулай итеп инде хәзер үзләре өйрәнәләр дә безнең татар эстрадасындагы йолдызларга шундый бүләкләр ясаячаклар безнең Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Дуслар, бүген без сезнең белән Гали остаханәсендә бергәләп визитка савытлары ясадык һәм инде бездә кунакта бүген Алсу һәм Азат Фазлыевлар иде. Бүгенге шулар. Сез безнең ВКонтакте официаль төркем безгә һәм Instagram аккаунтына язылырга онытмагыз. Мин Ләйсән Гимаева сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. For me walking just any old way.